Урал күкрәгендә йөрәк кеүек, Башкортстан тауган өлкәем. Шул йөрәктең кан тамыры булып, күкһелләнә Агыйдел-кәем. Урал каем, һинең һәр ташыңа канлы-данлы тарих ябылган. Илен курсып үлгән ирләреңә күпме бында кабер казылган. Ирек һөйгән өсөн богауланып, карт Уралдың кая тышына. Ни генә һуң кисермәгән халкым, ни үтмәгән уның башына. Тырнактарын кадап күкрәгенә ике башлы йырткыз карабыш. Буат-буат йөрәк канын эскәс, нисек коелмаган зар агыш. Үткәндәрен авыр бер моң итеп, көйләгәндә еңел курайы. Шат яшьлеген күреп, мин халкымдың сал тарихын кайтып урайым. Хөрмәтле телевизор караучылар, сираттагы шәҗәрә тапшыруын без авыл тарихына, уның халкының шәҗәрәһенә багышламак булдык. Безнең һәрберебезгә лә туган ил, ватан төшенчәсе, туган авыл, туган район һәм кала төшенчәсе менән барып тоташа. Бу иснап та шулай. Кайда гына яшәһәк тә туган төяк безгә һәр вакыт якын, кадерле һәм газиз. Туган авылыбыз белән без күзгә күренмәгән диптәр белән тоташканбыз. Шуга ла авылыбызның үткәне, тарихы, уның теге был яктары безне әсендереп, көендерһә, халыктың азатлык өчен көрәше безне хокландыра. Бүгенге борсулы көндәре шумландыра, ә киләсәге иһә безне бик борсулдыра. Битарафлык юк бында, битарафлыкка урын калмай. Халык йырында әйтелгәнсә, йырлаганса, Хакмар һуы ага кыйбла табан, Урал тауы буйлап, көн битләп, илкәемә лә шул кайтыр инем, аяктарым талха имгәкләп дигәндәй, Хайбулла районы, Хакмар һулаган Утарбай авылы, халкы торгынлык елдарында авылдары юкка сыкһа ла, быелгы яй көне кырга йыелып, үз авылының тарихы, халкының бүгенгеһе һәм киләсәге турында һөйләшергә бер зур йыйынга җыелдылар. Утарбайдар йыйыны турында һәвәскәр оператор Борис Атанов видео тасма әзерләгән. Һезгә ошо тасманы күрһәтеп, уның авторына рәхмәтебезне белдерәйек. Һәм бер үк вакытта уның сифатына карата бик үк каты күңелле булмаек дигән һездән үтенәһем килә. Әйдәгез ошо видео тасманан сюжеттар карайык. Атам харрап булды, ататабы сарык мулла. Утарбай һәйбәтин, моторин бөтөргәләр, бөтенге Утарбай. Утарбай җинесе бөтерләр. Утарбай Ивановка авылында кешеләргә кеше калмады бит инде. Без урыс халкы үсеп китеп торган шуны Утарбайда үстереп сыгарлар Ивановка эшләрсен.
Утарбай ауылы бүтті 64 елда біз көсіптік Ивановқа, Центр колхозға. Уақытта біз көсіріп бүттілер ауылды, шулай закон бұғас. Әдір шуға мұна бізгері құрылтай ғымағырақ біз бұған тауғанлар, тұрымтайларды, шо балаларды көріп, танышып ешілер, бір-біріхін көріп, үйләшіп, тауған бұлышуларын ұйыштырдық. Соны сен мұна бүгін енді байрам бүткереді. Ақмар бойында. Бүгін бұнда қауымығыт ауылдаштар байрамына йайылдық. Бұл ауыл 1964 жылдарда бүтті. Бүті халық таралып бүттілер. Ивановка ауылына Янтеш, Үлігітің районында шылай кеттілер. Екінші Үлігітің үфі, Севай қалаларында көптер. Шылай екінші сет өлкелерге бек көптеріне. Шул халық бүгін шул ұлы байрамға йайылды. Біз ұлдаштық табындағы Үлігітің ауылдаштар менен бүті таралған халықты ейіп алырға һәм осырашырға, көрішірге, үйләшірге енді шул енді. Утарбай ауылын меңа атала сөнкіілік әлі 19-сы бұлаттың башында бұл ауылды Утарбай ісімлі кіші қалған. Мен Тұрымтаев Еудәт, ұшы Утарбай ауылында тауып өтіп ешеген егет. Біздің ауыл, бек бұрынғы ауыл, мотор орында орынлашқан мына теректа таулар, урманнар, Ақмар елға аға güzel. Қызғанысқа қаршы 60-шы жылдар башында біздің ауыл бүтті. Бүттілі туған көңілді тарта әр вақыт. Шуға мына біздің ағайлар, қостылар байыл ауылдашлар күні ұзғарға ойлағанлар, бізді сақырдылар. Оларға зор рахмет. Біз ауыл керді яқын етіп, мен өдім шешмелі яшайым, Уфа іргесінде 600 шақырымдан ашу ерді яқын етіп, семья менен, балалар менен бүтәуізді келдік. Бұнда бүті туғанларды, ағайларды, еңгейлерді, қостыларды барғанда көріп, мұна шатланып үйрейбіз. Мен Байғұспардың имам хатиби Зайнулла Хадрат. Мені бұнда сақырдылар, ауылдашларды Утарбай ауылының халқына, әдір ұшында әруақларына, үйлеріне біз аят оқып, дұға қылып, имінлік хаулық тілеп, халықларға ұшында үліктен яшаған әдір біз ұсырашып ұшында бір-бірін танышып, яшьләрдән үлкәннәр инде бөтеп бара инде шул. Аъузу биллаһи минәш шайтанир раҗим. Кыскасы ауылдың тарихына ла игътибар итәйек әле. Утарбай авылы Ақмар хулаган. Ул хәзерге Хайбулла районында дип әйттек бит инде. Ул үсәргән Ыру кабиләһенең Асаба ерендә барып килгән. Үсәргәннәрнең Ыру кабилә атрибуттары, символы, билдәһе дип әйтәйек инде. Кошы, агасы, унан һуң уның тамгаһы ошо Тұрымтай халкының да билдәһе, символы булып һаналган. Менә шуларны әйтеп китәйек әле. Кошы Турна, агасы Миләш, тамгаһы Уйышкан, Ураны Туксала булган. Бұл билдәләр бүтә үсәргәннәргә һәм ошо авыл халкына да уртак билгеләр булып торган. Авылдың нигезләнү вакытын дөрес кенә аныклап, асыклап булманы. Тарихи документлардан күренүенсә, бигрәк тә ревизия материаллары әйтү буенча, бұл авыл 1834 елдан һуң күренә башлады. Бигрәк тә 1859 ел 10 ревизия вакытында Тұрымтай дигән фамилия осрай, Атанов дигән фамилиялар осрай һәм ошо авыл кешеләре икәнлеге күренеп тора. Бұл Утарбай авылы. 59 елда, үткән булган 59 елында бунда 30 йортта 200 кеше яшәгән. Унан һуң 60 елда күренә. Авыл халкы әзрәк арткан, 215-кә, 216-га барып җиткән. 1920 елда бунда 2 йорт булган һәм 400-гә якын уның ир заты һәм катын-кыз булган һәм шунда яшәп яткан. Һуңгы вакыттарда авыр тормыш
кисергән был авыл халкы. Әйтәйек, беренче империалистик хугыш, граждандар хугышы, Бөек Ватан хугышы елларында авыл халкы үзенең күп ир-егетләрен фронтка озаткан, калган карт-кырлар, хатын-кызлар авыр эштә илгә, фронтка ярдәм иткән. Тик менә торгынлык елларында ни өчендер алама мөһер куелып, киләсәге юк, перспектива дип аталып, 64нче ел был авыл юкка сыккан. Ләкин уның халкы ошо тирәләге рус һәм башкорт авылларында яшәй, республикабызның төрле төбәкләренә таралган, республикабызга, халыктарыбызга үзенең хезмәте, мөкаддәс хезмәте, эше менән ярдәм итүләрен дәвам итә. Был тапшыруыбызга Утарбай йыйынында катнашучыларны, ошо авылдың элекке кешеләре, хәзер төрле җирдә эшләп һәм яшәп яткан Атановтарды һәм Турымтаевтарды сакырдык. Менә минең каршымда утыра Борис Кусты Атанов. Уның эргәһендә Насибулла Кусты Атанов утыра. Унан килеп Шишмә районында прокурор булып эшләп йөрүче Яудәт Кусты Турымтаев. Уның эргәһендә Әсмә карындаш Усманова. Ул да Турымтаевтар тукымы. Минең эргәмдә утыра Наил Кусты Турымтаев. Ошо йыйында, ошо курултайда дип әйтәйек, бәлки кесе курултайда, авылдың курултайында улар актив катнашкан кешеләр. Минең бер нисә һорауым һеҙгә. Был Атанов һәм Турымтаев дигән фамилиялар һәм исемдәр һирәк осрайтаган исемдәр. Ул Хәйбулла ягында, Белаир ягында таралган. Менә Атановтар исеме һәм Утарбай авылының исеме ул нисек аңлатыр инегез? Нисек барлыкка килгән? Кайһы осырга, бу аттарга барып тоташа икән был исемдәр? Кемгә әйтер? Мин Атановлар шәҗәрәһен әйтеп сыгайым. Үзем белән авырга килгәйдем. Күрәтегез. Мөмкин булһа шәҗәрәгез дә бармы? Шәҗәрәбез бар. Менә безнең Атановларның шәҗәрәһе менә шул. Безнең ата-бабалар иң тәүдә Атанов дигән фамилия шуннан килеп сыккандыр инде. Әтән дигән кеше булган. Башкортса әтән, урысса Атандыр инде. Аның улы Корманай дигән булган. Аның улы Абыдай. Абыдайның уллары күп булган. Менә улар 6-7 кеше, 5-6. Итәү икән. Без аларын алып торманык. Менә үзе безнең тамырларда менә Баймөхәммәд дигәненнән без таралып киткәнбез. Баймөхәммәдтән Баймөхәммәд баба. Баймөхәммәд бабайдан уланнар күп булган. Мөхәммәд Вали, Абдул Вали, Исхак, Ибрахим, Шугайб, Идрис дигән уланнар булган. Менә минең картатай була инде менә Исхак. Исхактың улы Шәрифулла минең атай була. Шәрифулланың уландары булган Сафиулла, Насибулла, мин инде шон Әсхәт дигән. Менә һеҙҙең Хәҙер уландар күрһәтелгән анда. Минең 2 улым бар, улар күрһәтелгән бында. Наил, Ирек дигән 2 ул. Уларның әле тамырлары юк. Шулай итеп, нисә бүген килеп сыга инде? Шулай итеп, бында 7 буынды белергә тиешбез бит. 7-8 буын. 7-8 буын бында килеп сыга. Атановлар, менә әтән авылга нигез һалыусы Утарбайга мөнәсәбәте, кагылышы бар микән? Кагылышы бардыр инде. Мин уйлайм, алар бер агайны микән? Бер агайны бер кешенән сыкканнардыр дип уйлайм мин.
Шулай да. Мына монда хәзер минем бер туган агай баягы Сафиулла агай, аның улы мына монда утыра, Борис. Өфөлә яшәй ул. Ул Әйтергә кирәк, ошо видео тасмаларны Авторы. эшләүче автор безгә рәхмәт әйттек. Әйе шул төшереп йөрен инде. Шуннан монда нәм әйтергә. Минем был шәҗәрә дигән нәмәне без элек белмәй торгайнык. Олылар күбрәк сакта. Мына шуны элегрәк олы кешеләр барсактарак хорап белешеп, ялып, нишләп алганда ул тулырак мәгълүмат алыр иде инде. Мына хәзер минем теләк шул, хәзер мына мен үзебезнең генә тамырда мына юллап булны дөрес язылган ул. Мына калганнары ла шулардан сыккан балалар үзләренең шәҗәрәһен барыбер атанып булгалар да алар айрылып китә. Шулар эзләп табып 7 буынында белеп торырга тиеш, яхшы булыр иде шулай. Мен теләгем шул. Шулай ата-бабаларның рухына тугрылып. Мына без сынлап та 7 буында монда таптык. Киләчәктә авылның шәҗәрәһе тулган инде. Шулай булганда. Тулганга бик әйбәт булыр инде шул. Әйе. Күп кеше хәзер яшьләр аны белән булышмай да, белмәй дә. Әһәмият тә бирмәй, нишләптер. Хакмар буенда, Хакмарды һаулаган Утарбай авылы, уның халкы талантларга ифрат бай, як. Ул безгә билдәле. Телевизордан күрһәтеп тору буенча, радио аша без еш кына Әсма карындаш Усманованы күрәбез, ишетәбез. Оның сәсәнлегенә һокланабыз. Менә ошо якта туган көй, йыр-моң турында нәмә әйтер инегез? Безнең үзебезнең авылда гына әгәр дә язһаң, уны хәзер генә һөйләп бетерлек түгел. Бик күп йырдар, бәйттәр, мөнәҗәттәр, такмактар бик күп бездә. Менә мин шулардан курайсалар безнең хәзер Башкортстанда гына түгел, башка өлкәләрдә уйнайдар шул Утарбай көен. Шуны мин хәзер ишеттерәм дидем, кайберәүләр бөтәһе уйнайдар ул көйдә. Бәлки Утарбайдан сыкканын бәлки белмәйдәр дә. Утарбай көе бар. Уны курайсалар уйнайдар инде. Ағыла-қағыла Хакмарымдың һыудары, ағыла-қағыла Хакмарымдың һыудары. Үзе эштән үзе уңган Утарбайдың улдары, үзе эштән үзе матур Утарбайдың улдары. Эйелә бөгелә тал үзәктең талдары, эйелә бөгелә тал үзәктең талдары. Бүген йыйынга йыйылган Утарбай балалары, бүген йыйынга йыйылган Утарбай балалары. Дип шулайтып, монда инде такмакка каһирләһәң дә була, бына шул Утарбайга сыгарылган дер. Шуннан хәзер Хакмарда тирәкәем дигән көй бар. Уны хәзер һуңгы вакытта безнең Башкортстандың нидәре күренеклегенә артистлары йырлай, һәвәскәр артистлар да йырлайдар. Өфө артистлары нидән Сибай филармонияһынан, Казандан, Татарстаннан, Бөгелмә калаһынан да йырлай Фәридә һеңлекәш. Менә шул йырды кайберәүләр Бұдың құрап, исмен бұдалар, тирәкәйем дип әйтәләр. Я булмаһа, унда бөтенләй булмаган, менә бүрлегән дигән һуңгы гына вакытта сыккан көйдең такмагын бұдалар кушып йырлайдар. Шуңа күрә үзенең нәйе бар, такмагы бар, үзенең көйе белән генә йырлаһалар. Бұл инде халыктың борынгы кымарткыһын киләсәккә яшь буынга аманат итү калдыру булыр ине дип уйлайм. Нисек туган? Нисек туган, кайда туган? Был көйде атайымдың көйе. Шунан һуң телевидениега 2009 ел шунда сакырылгас, мен үзем йыр сыгарып, йырлап алып килеп көйләп киткәйнем. Хәзер шунан бер генә такмак әйтәйем дим инде. Бер куплетте. Тирәт, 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 тирәкәем. Тирәт, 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 Хакмарда тирәкәем. Агына һауга каршы йөзмә таллары бит беләкәең. Агына һауга каршы йөзмә таллары бит беләкәең. Шул такмак безнең якта туган.
Был тирәк Хакмарда тирәкәйем. генә түгел икән, Хакмарда Тирәкәйем. Чөнки безнең Хакмар буенда бик әллә нисә 100 елдан яшәгән бик урынлы, бик бик тирәктәр үсә. Шул тирәккә багышланып, кеше үзенең хагышын да, тойгыларын да сыгарып көйләгән дип уйлыйм инде мин. Ә хәзер ошо көйде йыр сәнгатенең йондызы Фирак Ильяров башкаруында тыңлап карайык әле. Тыңлайык. Безде Атановтар араһы, шәҗәрәһе генә кызыксындырмай, Торымтаевтарның да нәсел нәсәбе кызыксындыра. Торымтаевтардан Утарбайга карата мөнәсәбәте ничек икән? Торымтай дигән бик кызыклы исем, бик һирәк осрый торган исем. Ул кайдан барка килде икән? Менә бunda ултырышлардан Торымтаевтар ул исем менән үзегезнең тарихыгыз менән, шәҗәрәгез менән кызыксынучылар булгандыр дип уйлыйм. Кадерле тамашачылар, без Торымтаевтарның вәкилләре булып өсәүбез килдек. Минең бер туган апайым Әсма апай һәм агайым Явдат агай. Без үзебезнең шәҗәрәбезне алып килдек. Әгәр дә мөмкин булса, мин шәҗәрәгә якынрак. Безнең авылга нигез салган картатаебыз Утарбай. Ул вакытында хәрби кеше булган, 25 ел хезмәт иткән ватанына һәм хезмәт итеп кайткас, безнең авылга нигез салган. Торымтай уның картатайының атайы булган. Икенчеләй әйткәндә, Утарбайга Торымтай 4нче буын туры килә. Торымтай безнең иң өлкән картатаебыз. Торымтай ул Кош исеменнән алынган. Торымтай ул Кош, Карсыга күк Кош Торымтай. Карсыганың бер төре. Бер төре Карсыганың. Менә ягына хара булгайны Атанай менән Торымтай ниндәй туганнар дип. Минең был шәҗәрә минең атай Мәүләм бирде. Һәм агай Фәйзрахман агайның истәлекләрен эшләнде. Улар әйтә торганнар, Торымтай менән Атанай бер тугандар булгандар. Уларның аталары бер булган. Улар бер кешенең ике улы, Торымтай Атанай. И шулар менә шуларның ияне Утарбай безнең авылга нигез салган. Менә үзегезнең нәсел нәсәпте күрсәтегез әле. Бармы? Утарбайның ике улы булган Ялкыбай
Уралбай, Мөхәммәд Рәхим. Менә безнең Картатайның атайы Бәдәмшә хәзрәт. Ул авылда безнең тирәлә бик укымышлы кешеләрдән алган. Бәдәмшә хәзрәт үзенең белемен алган Ақтөбәлә. Ул безнең авылда мәсҗид кенә булган Бәдәмшә хәзрәт безнең авылда мәдрәсә ачкан. Уның Бәдәмшә хәзрәттең улы иң бәләкәй улы Габделәхәт шулай ук укымышлы кеше булган. Ул Троицкийда данлыклы Зәйнулла Исәндә укыган Габделәхәт. Шулай уны минең атай һөйләй торгайны, ул указной мулла ди торгайны, указы булган. Шундай танытмаһа булган Габделәхәт. Ул минең атайы Картатай миңа. Шуннан ул Габделәхәттең үз улы булган Мәүләнбирде минең атай Хөснулла агай. Ул бөек ватан һугышы ветераны булды, мәрхүм булып калды инде. Исахилла агай. Минең атай тоже бик укымышлы кеше була торгайны. Ул шулай ук дини кеше булды. И атайның 11 балаһы булды. Минең атайның. Минең әсәй безнең районда дип әйтәм инде бердән-бер герой әсәһен алды. Минең әсәй. Минең атайның 4 улы Куддус, Фәрит, Фаил и буныһы мин булам. Шулай ук безнең шәһәргә килгәндә бында бөтен тармакта эшләүчеләр бар. Күбенеһе безнең районыбызга хезмәт итә. Улар алдынгы механизаторлар, алдынгы даяркалар. Мин әйтеп китердем күбенеһенең ниндәй хезмәт наградалардан. Шулай ук бар безнең арала укытучыларыбыз, бухгалтердарыбыз. Мин үзем врач булып эшләйм. Юристларыгыз. Менә безнең менән очрашуга безнең арала менә Яудат агай ултыра. Ул юрист. Атаров барый, ул хәзерге вакытта Өфөлә яшәй, Өфөлә зур гына урында директор вазифаһын биләй. Ошо үзән файдаланып мин хәзер үзне Яудат агайга һәм барыйга бирер идем. Яудат агайга. Рәхмәт. Безнең авыл бәләкәй булһа, ул данлыклы авыл ине. Биткән булһа, 30 ел үтте инде ул вакытка. Һәр вакыт авыл күңелдә тарта. Ул безнең өчен олы ватан. Менә быел авылда авылдашлар очрашуы була дип ишеткәч тә күңелләр ашкынып торды. Без бардык, балалар менән бергә бардык. Бик матур үтте байрамнар, бөтә тугандар менән, танышлар менән очраштык. Каберлектә булдык, үзебезнең ата-бабаларның каберлекләрендә. Үзебез кертелгән, тәртипкә килтерелгән. Рәхмәт менә агайларга, кушчыларга. Үзебез шунда һау кереп, еләк киеп йөргән җирләрдә йөренек. Менә шуны гына аяныз, безнең Утарбай авылында элек табигать бик матур ине. 100 яшәр тирәкләр, башка төрле агачлар, төрле җимеш-җиләк үсә. Хәзер мал бөтереп бара. Апрель айының адагыннан бөтә Ленин исемле колхозның бөтә малы шул тугайларга төшерелә. Менә безнең авыл барсак та, онда электр утыла юк гына. Авыл беткәч, шул авылга 16 километрга электр линия үтеп, электричество үткәрделәр. Мин ышанам, безнең авыл югалып калмас. Бер ай вакытта терелер икәнне. Рәхмәт. Менә ике зур фамилияның араның туганлыгы турында Борис Хусты не әйтер икән? Интелле министрына менә Насолага әйткәндә, немесе безнең шәһәрдә шундай бәләкәй генә. Бу шәһәрдә кыскасашанган Насолага уны кәсәндә генә халып йөртә. Әллә нәмә шул зур итеп эшләгән шәһәрне китермәгән. Без атаныфтар Торымтаевтар белән күп тапкыр катнашкан бу инде. Менә минем картасаем фамилия Торымтаева, Шәмсия Торымтаева. Хәзер исем торганда, һез ишеткәнегездер, кайгы
Баристай, қайына Барайтай. Мен тоғас, мен бұлай ісім берген Ғабділ Барай деп. Атайым ұзын исем деп Барис деп алған. Ұзын исем менің Барис. Вот. Шуан мен шуны еткенім келе. Мына телевизор қараушыларға, біздің туғандарға қайбірдер бұл видеозаписті өздерін может көрместі бек асылын мағандар уақыт тығыз өйтінде. Бүті материал, ине бүт мәні бетінде? Бүті материал көпеген ішлеп, мен Наилға беріп беремін, оға барып қырарығыз. Етішіздіктер болға ғап өйтті кезінде. Рахмет. Тағын бір хырау келіп туа. Мына ұшындай ұлы ейін. Әйтейік бұл кесі құрылтай Утарбай халқының. Утарбай халқы бұнда байрам етірісіңіне ейлмаған. Ол өзінің өткәні, бүгінгігі, келесегі хақында елешу өсіне елдан. Ауылды тіргеде тұрағында да ойлағандар. Амына шул қаттылым көп халықты ниндей күш қуат, мадди, рухи күш қуат табып, деп айтайын, ел алдылар екен. Мына шул туралы бірігеден мүмкін бар. Айдай. Дәуді мен біздің йайындың мақсатын айтып өтмек болам. Нендей мақсатта ішленді бұл йайын. Әйтеуінсе біздің ауыл 64-сі ел юққа сықты. Ләкин біздің балаларыбыз, туғандарыбыз, өзіміздің ауылыбызды бір вақыттала ұнытмадық. Буш вақыт болса туғандарыбыз келсе, біз оларды өзіміздің ілеккі туған тұяғыбызға алып түшіп көрсете тұрған едік. Ләкин түшкен вақытта біздің көңілді шул қырды. Онда біздің ата-бабаларыбыз ятып қалды. Зияраты кәртеленмеген еді. Мына елетаға айтып кеткенсе, онда хайырмалдары бик көп йөриләр. Улар біз көре тұрғаны, йөрәгебез әрни тұрғаны. Біздің ата-бабаларыбыздың үстінде мал йөрий һәм тапайды. Шуның өчен біз йыелышып һөйләштек һәм шул зиярәтне кәртеләмәк булдык. Шул зиярәтне кәртеләмәк булдык. Бұл әлбәттә һөйләп ултыру гына еңел, бик күп авырлыктарга біз кистерергә туры килде. Бында төрле яктан бұл зур эш булды. Ошо зур эштә безгә зур ярдәм күрсәттеләр. Ивановка авыл администрациясы башлыгы Турымтаев Фаил Мәүләнбирде улы. Һәм Ленин исемендә колхоз идара рәисе Лобанов Борис Иванович. Без уларга, мен уларга үзебезнең авыл кешеләре исеменнән зур рәхмәтебезне yetkirәм. Бұл йыйынды үткәрүгә тагы бер сәбәп, без үзебезнең тугандарыбыз төрле яктарга тарафтарга дип әйттек. Без уларны йыйып, бер-бире менән күрештереп, үткәндәрне улар һөйләшеп ултырһындар дип, шулай ук безнең балаларыбыз, йыйгандарыбыз бер-бире менән күреп, танышып, матурлап яшәгәннәр өчен шуның өчен идек бұл йыйынды. Ата-бабаларның рухын балаларға yetkirүү. Төбәкте, туган жерде үйүү, яратуу, балаларга тапшыруу бул һәйбәт неме? Ифрат һәйбәт. Шуңсын. Турымтайлар турасында һүз булды. Мына Турымтай турасында көй моң да бар бит әле дип әйттек. Кыскасы гына Турымтай yerінің тарихын әйтеп кетейім, аңлашылмас. Турымтай деген бик бай семьядан сыққан һөнәрле, ул курайсыла булган, йырсыла булган, һунарсыла булган, беусыла булган, эшсән бер байдың улы булган инде. Шуга ярлыгына бер кыз, ул кыздың исемен белмәйм, гашык булган, ул кызда бик уңган булган инде. Шуннан был ярлы кызы бай егетен үзенә тиң булырын белмәенсә, үзенең мәхәббәтен ул барыбер бергә тора сагына күзле итмәгән. Шулай да уга үзенең бөтә иске туйгыларын сыгарып йырды йырлаган. Шуннан һуң адактан йырлагас, буның шул Турымтай дигән йырды ишеткәнен карга уткандамы, хатын-кызларның йырында йырлаган. Был егет ишеткән дә еңгәләренә әйтә. Шул кыздың йырын миңа ишеттерегез әле дип. Шуннан тагын бер шунда хатын-кызларның йырында был һунарсы егет, һунарга йөргән кеше булып килеп, йырды тыңлай да, шуннан шул кыздың үзен күрмәенсә, йырына гашык булып, аталарына әйтеп өйләнә инде. Менә шул
Тұрымтайды баяғы құш болғас, ол қыл өзінің ерін шул құшқа бағышлаған. Шынан бір куплетін іштірейім. Ұзын ғана қанат, ұзын құйрық, ұсып келе қара бұлыттай, башысында үйірілі, ей бейеусі қошым тұрымтай, ей бейеусі қошым тұрымтай, хиңе бақла менің көңілкәй, ей бейеусі қошым тұрымтай, хиңе бақла менің көңілкәй деп берлаған ол қыз. Бик мұңлы бір күй екен. Рахмат. Рахмат. Шулай да видео тасманы қарауды давам етейік. Қарайық. Апай сөйләһе. Біз өзіміз Бекбау ауылы, атабыз Ахмеди болған Кусякаев, Тарихтың ұлы. Мен хіңнем туған 35, мен 30-шы елға. Шунан мен неме? Диттомда өттім. Диттомда өттім. 51-ші ел күйеуге бардым Утарбайға. Утарбай келені хің? Утарбай келені мен. Шунан ауыл бүткес көсіп кеттік әдір Садовыға. Мен Атанов Талғаттан қатыны болам. 57-ші ел тұрмышқа шықтым, шу Утарбай егітіне. Эх, Утарбай, güzel Утарбай. Yine taşlap gitken kişilerin yenişinden tınız utalmay. Yetimherep kalgan Утарбай. El haklarda irder hıvındarım, kandırgandar oşı ulattan. Katınдар yauga odatkanda ödengini sılap yılatkan. Утарбай, Моңғол Утарбай, yine taşlap gitken kişilerin yenişinden tınız utalmay. Утарбай, Моңғол Утарбай, Eңердерде işler işin bütüp, kişilerin şemge uz almay. Yetimherep kalgan Утарбай. Ошо Утарбайда тауып өскенбіз инде. Ата себеп Утарбайдакы ошо ауылда тауып өсүп, ошонда вафат болдулар. Біз инде бара зурайып, нешлегес таралышып, кырга кетип бүттүк. Шома бергелешип, ауылларды барында көрейик деп келдик. Көрүп мына бара көрүшүшүп, таанышышып, туган экенибизди билейик деп келдик. Мен мында етім генә өстүп, тауды Гулекова Файзави өстірді. Biz bir tuğan şekilde yaşaydı. Oşu tuğayda unutmadı Утарбайды. Ысынлап та Утарбай көк Башкортстан ерінде, тұрғынлық ұсырында
10 меңдән ашу авыл юк булган. Авыл юк булу менән авыл кешеләре төрле ергә таралган, үзләренең гореф-гадәтләрен, мына тигән традицияларын төрле ергә тараткан. Мына видео тасмаларда күрүегезсә, олы-олыны, кесе-кесене ихтирам итү, бер-беренә хезмәттәшлек күрсәтү, кәңәш бирү, был авыл кешеләрендә ифрат нык килә. Бер-беренә туганлык хис туйгыларын төрле җирдә яшәһәләр. Башкортстанның кайһы төбәгендә яшәгәннәр, хатлашып, бер-бер белән аралашып торулары, был ифрат та һәйбәт күренеш дип уйлыйм. Ысынлап та алтын көмеш яуган ердән туган үскән ил яхшы дигәннәр бит инде борынгылар. Язмыш безне кайда гына ташламаган, кешене газиз йире, туган тупрагы тарта. Шуга ла ул сит илдә султан булгансы, үз илендә ултан булуды өстенрәк күргән. Менә һуңгы елларда без үткәнебезгә, тарихыбызга, абруйлы шәхесләребезнең ыру авылның нәсел-нәсәбенә игътибар итә башлана. Менә был Утарбай авылы халкының да ынтылышында, бергә йыенында, уларның һөйләшүендә күренеп тора. Был хис сүзе ыңгай күренеш дип танырга кирәк. Спасибо организаторам этого мероприятия, инициаторам, аксакалам, которых уже становится, к сожалению, меньше и меньше, что они вот побеспокоились, позаботились собрать такое мероприятие. Я никогда бы не мог подумать, что вот столько народу сегодня соберется, как на районной Сабантуй, столько жителей, выходцев из села Утарбаево. Не только у нас в районе, в республике, за пределами республики живут жители села Утарбаево. Данил Павлович в своем докладе назывался дословно: очень хорошо, товарищ, приятно, что это не забыто, что помнят свои корни, что вы помните. И надо передавать из поколения в поколение сегодняшним маленьким детям, чтобы они этого не забывали. Никогда не забывали бы этого. Все может быть, все может случиться, может быть еще и со временем восстановится это село, прекрасное место, прекрасная природа. Сынапта, менә әле колхоз рәисенең фикерен куәтләр инегезме? Авылды тергеҙү тураһында һүҙ барды бит инде. Ысынлап та был авыл, Утарбай авылы да гөрләр сағы булыр микән? Нисек уйлайһығыҙ? Һичшикһеҙ булырға тейеш. Беҙ шуны теләйбеҙ. Уның өсөн ярҙам кәрәк инде, бик ҙур материал ярҙам кәрәк. Колхоз яғынан, район яғынан, беҙҙең республиканың хөкүмәте яғынан. Һәм беҙҙең теләк кәрәк, беҙҙең балаларыбыҙҙың теләктәре кәрәк. Мин шуға ышанам. Менән бер нисә ел элек ауылға Өфөлә йәшәүсе туғандарҙың ҡайтыу тураһында теләктәре лә булды. Белмәйем, шу район яғынан уларҙы яҡлау булманымы, хәҙергә туҡтап тора. Әгәр дә ысынлап та ошондай колхоз председателе шул хәлде һөйләп торғас, теләк булһа, ҙур ярҙам булһа, булыр дип уйлайбыҙ. Борсаҡ бер түге шикелле төрлө яҡҡа таралған туғандар шул үҙебеҙҙең төбәктәге йыр-моңдарҙы, ғөрөф-ғәҙәттәрҙе белһен, өйрәнһен дип, мин тағында бер көйҙө әйтмәк булам. Утарбай үҙенең бик етеҙ, сүс, өлгөрөм, үҙенән бик күп йәшкә йәш булған Ҡанышбикә исемле ҡатынына арнап сығарылған көй «Ҡыйғас ҡарақаш». Шунан бер куплетын ишеттерәйем. Ayda yığınam, ayda yığınam, ayda yığınam, ayda yığınam, Ҡыйғас ҡарақаш ҡынам, асыл аҡыҡ таш ҡынам, асыл аҡыҡ таш ҡынам, йөрәгемде баҫҡынам. Ҡәлләм фәрреңе әс икән, баҙы яның сөс икән, сәйең баллы татлы икән, үҙең уңған зат икән, ынйы мәрйен теш икән, Ҡыйғас ҡарақаш икән, буйың зифа ҡош икән, бигерәк оҫта баҫ икән. Бигерәк оҫта баҫ икән, хайран ҡалалар икән, хайран ҡалалар икән, уфтап яналар икән, уфтап яналар икән дә, хуштан яҙалар икән, дип таҡмаҡ әйтеп бейтеп ултырған. Менә ошо таҡмаҡтарҙы бейеп, йырлап, көйләп, бер-берен белеп, киләсәккә быуын йәшәһен тигән теләк менән һеҙҙең менән хушлашырға булыр инде буғайын. Был ер мәңге күк, Әйе. Ултырған ер, ауыл, төйәк, аяҡҡа баҫып,
мәңгі яшар деген ой фикрі де бар. Рахмат сізге келесі сұраққа өтемін.